بسم الله الرحمن الرحيم سنن دريان رحمتنا تياندق ديب اختبارزغا بطن دنيا تطرلار كنغرسنا باشقورتستان وكيلغا هم باشقورتستان تطرلار ملي مدنيافتا نوميسنا بيوك اسلام تغلمتنا باغشتانغان ديني اجتماعي پرغرامسنا بغنغي شغرلشن تقديم اتابس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جملة بزغر خات برسن يا إله العالمين الوخ وطن بز روسيا جنات كبك مملكة بز باشقورتستان دا بخط قياش بز جهان قشاغن دا إمن لك يلدز بز بالقسم هم بزغ بخط بارتك بخط سيو سغدات شند يشولار تقدير لسن أي غزيز ملات وزغزغا مغلوم ملي أخلاقي بولمغان ملتنين مدنياتي دا بولماس خبرغز بولسن ألي أتكن أويلاردغنا مياكا رايونا تطارلاري كنغرس تطار مدنيات كنرن بيشترد قدرلي قناقلار بس سيزني بركتلي قناقشل قلانقلارغا باي بولغان مياكا جيرندا كروبزغا بيك شوابغز أخازر Татар халқының милли ризықтарының бірі болған шек-шектен рахими ауыз етегіз. Әйде еркем алып барам шишмелерге суларға. Әйде еркем алып барам шишмелерге суларға. Шишмелерге суларға, су шешеді ойнарға. Ой жаным суларға, су шешеді ойнарға. Үйшлеріне кіресін, гүллерге өрілесін. Үйшлеріне кіресін, гүллерге өрілесін. Гүлге қорым, сенға қорым, сен матур көрінесін. Ой жаным күзірім, сен матур көрінесін. Ой жаным күзірім, сен матур көрінесін. Біздің фольклор коллективі әхиретлер 2014 жылына барлыққа келді. Бик көп юлалар көрсетеміз біз. Өзі біздің ауылының юлаларын, жырларын, биулі ойынларын. Хамда біздің репертуарда қар вақытта да қалық жыры. Біз қалық жырларын жырлайбыз. Біздің көп жырларымыз бар. Біз ауылда өзі біздің концертіміздің қар вақытта да этнограф көріністе көрсетірге аратабыз. Чүнкі балалар өзі біздің халық та шундай көрінішлерін көбірек ярата. Шығыратлы ғалимнәрі, затлы зиялылары болған Мияка районы халқы бүкінні Мияка мәркәзі бізге топландылар. Мияка районы татарлары конгресінің жетекшісі өз фикірлерін, өз хиссиятларын әне шулай өдәләндірді. Біз бүгінгі күнде Мияка районының мәдәният сарайындабыз. Көрігізше, тирәяқта менің татар халқының үзік қашылары. Олар енді біздің апаларымыз, абзыларымыз, егітлеріміз, қызларымыз. Көпмі қол үшілері, көпмі үшілері үшіленілген. Шыларының енді мұна бүгінгі күнде Мияка районы татарлар конгресі ұйыштырып, шындай көргәзмелері ұйыштырдық. Һәм енді өзі біздің мәшһүр композиторымыз Әлік Әуей Лұқмановның ижад кешесін де өткәрігә болдық. Біздің енді Мияка районы халқы көңілі яши, бірдәм яши, тату яши. Шуңа күрә Аллаға шөкір бір зыйылып көреші өзі бір ғұмыр диләр. Аллаға шөкір бүгінгі күнде енді өзі біздің Мияка районы татарлар конгресі башқарма комитетін мен енді 8-ші жыл жетәкілем. Аллаға шөкір халық ышана, халық ышанға ішлесі келе, түрлі шаралар өткәрігә тырышабыз. Ол шаралар арасында район масштабтағылар да бар, республика масштабындағылар да бар. Һәм ішләгенде зорланмайық. Шәргәндә чын күңел белән, күтәренке күңел белән эшләргә тырышабыз. Бар икән ниндидер вакытыяк мәсьәләләр шишәбез. Аллага шөкер, халык бердәм, бөтенесен бергә эшләргә тырышабыз. Үзебезнең Уфадагы, Татарстандагы үзебезнең үстәрәк торган иптәшләребез дә, олырак абзыйларыбыз да ярдәм итәргә тора. Бер андый зарланырлык бер сүзебез дә юк. Эшләгән кеше зарланырга тиеш түгел, ул эшләргә тиеш. Йөгерәбез, эшлибез, тырышабыз, районыбыз өчен Мияка исемен күтәрергә тырышабыз. Бу шараның түрендә Мияка районы хакимият башлыгы гүзәл әхлаклы, ылы йөрәкле, дарья күңелле Рашид Абдрашид улы Актуганов үзе сәламләде. Менә безнең бүген татарлар конгресының җыелышы үтә.
мәкәдәр кынса чуваш үткәрде үзенең җыелышын. Башкортлар курултай үзенең сабар русский үткәрде. Ә менә бүген инде олылап татар конгресс үткәрә. Мин әйтәсем килә, шушы бүгенге күргәзмәдә без татар халкының шөгыльләнгән тормышын күрсәтеп китәсе килә. Алар электән әлеге вакытта нинди эшләр белән шөгыльләнәләр, ничек итеп аны алга алып баралар. Азактан инде үзебезнең яраткан татар композиторларының җырларын тыңларбыз. Шушы халык белән бергә аралашып, матур итеп үткәреп җибәрергә язсын. Әйе, халқыбызның ауыз жауһарларында ғалам бүйік бір кіші. Кіші да кішкіне бір ғалам дейілген. Бұ мүбәрәк күннәрді Мияка районы татарларының мәдәният күннәрінді композитор. Халқыбызны хүрмәт һәм бүйіклік иесі ету йолында ғайрат итуші заманында Бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан бүлеге җитәкчесе композитор Алик Харис улы Лукманов та бар иде. Бу көнне аның гомеренә, иҗадына багышланган Мияка сәхнәсендә хайран тамаша оештырылды. Шул вершиннәр йыгылып төшкән мәсҗид мөнбәрләренә Кыз бала тугаштай ата Кайгы мендәрләренә Ишеп алдым ваттына Ваттына кулаттына Кыз балага сүз әйтмәгез Кыз балага сүз әйтмәгез Кыз бала кунаттына Ишеп алдым ваттына Кыз балага сүз әйтмәгез, кыз бала кунакта. Кыз бала кызып ташлый, яулыгын салып ташлый. Кыз бала шуңа бәхетсез. Үзе башын үзе башый Ишіп алдым вақтына Вақтына қуақтына Қыз балаға сөз әйтмәгіз Қыз балаға сөз әйтмәгіз Қыз бала қонақтына Қыз балаға сөз әйтмәгіз Қыз балаға сөз әйтмәгіз Қыз бала қонақтына Әйдінің бойларында Аққыш аталар мекен Бәхті бұлмаған қызға Бәхіт саталар мекен Ишіп алдым бақтына Туаққына қуаққына Қыз балаға сөз әйтмәгіз Балаға сөз әйтмәгіз Қыз бала қонақтына Ишіп алдым бақтына Уақтына қуаққына Қыз балаға сөз әйтмәгіз Қыз балаға сөз әйтмәгіз Қыз бала қонақтына Қыз балаға сөз әйтмәгіз Қыз балаға сөз
әйтпәгіз Қыз бала тұнаптына Қыз бала тұнаптына Қыз бала тұнаптына Мұхаммәт үмметінің ғазиз ұллары һәм қызлары 4-нче июнь көнендә иртәнге сәгать 10-да Уфа районы Зубова бистәсе мәчетенең мәйданына сезләрне имам Раббани 2-нче мең еллыкның бөек муштахид реформаторының мөкаддәс тормышына багышланган халык ара фәнни гамәли конференцияга чакырабыз. Безнең адрес Зубова аулы, Речная урамы 1. Килегез. Бергәләшеп килегез. Иманыгыз көчле булсын. Баскан изләрегезгә гөл яусын. Әйе, кеше сөйләгәненчә яшәми. Яшәгәненчә сөйли. Композитор Алик Харис улы Лукманов. Мәккә халкы хакында мактау, мәдхия сүзләрен әнә шулай хакыйкатьне сөйләде. Мин бу районда еш кына булам. Монда безнең Башкортстан татарлары конгрессының Мәккә бүлеге, Мәккә районы бүлеге җитәкчесе Марат улы Вильсур бик яхшы эшләр алып бара. Бик актив эшли, төрле-төрле чаралар үткәрә, менә шул мәшһүр чараларда даими катнашып килә. Менә бу юлы алар минем иҗат кичәмне үткәрергә алындылар. Мин аңа бик тә зур рәхмәтлемен. Гомумән, Мәккә халкы бик тә ашык күңелле, бик тә саф күңелле, ихлас халык. Мин аны уйлыйм, менә бу ул инде безнең элек-электән, борынгы заманнардан киләләр дип уйлыйм. Мәрифәтче Мифтахыддин Акмуллалардан, менә безнең монда минем бик аралашып яшәгән, бик дус булган Азат абый Магазов чыккан, аның энесе Риза абый Магазов академик моннан чыккан, безнең Айдар абый Халим, сәясәтче һәм шагыйр, Нурия Ирсаева моннан бит инде. Аннан Нурия Басырова деген бик матур җырчы менә шушы районнан. Һәм дә инде менә безнең инде бөтен дөньяга билгеле булган Айдар Галимов та бу районнан. Менә шушы алар калдырган издим, алар менә шушы тоткан рух мин шушы районда хаманда булай әйткәндә яши, ул сүнми һәм мин киләчәктә дәвам итәр дип уйлыйм. Менә монда шулсы куанышы ул бит әле үзең генә әзерләп килгән җырчылар түгел, ә монда менә урында да минем иҗатыма игътибар иткән үзешчәннәр булдылар, бик матур җырларны әзерләгәннәр. Монда ике ансамбль, берсе хатын-кызлар ансамбле, ул нур ансамбле дип атала, икенчесе башкорт җырлар ансамбле, Күгидел. Һәм бик тә матурмыда өметле җырчы Искәндәр Таҗетдинов исемле, аңа да зур киләчәк. Менә мин бик әйбәт баритон. Аның да шушы җыр һөнәрен үзенең киләчәктә һөнәри эше дип алса инде бик тә әйбәт булыр иде. Аңа укырга кирәк, өметле яшь җырчы. Дәшеп үскән идек, Кояшлар чыккан якта, Зәңгәр күзләрең шикелле, Зәңгәр таң аткан чакта, Вәгъдәләрдә биргән идек, Ай шаһит булган идек, Без сөйләнгән тирәк Кояшлар
جات كشاسندا خلق بزنن سنغتنا ترنا غشيق بلغنار سخنا ترندا بلدلار قاس قناتلارن جيارغا تشتم سو بويلارنا سو بويلارن دا يرگند سينغنا ويلارن دا Ayırdıyken biz özü biz ayırdık mı düşman ayırdı miyken biz özü biz ayırdık mı düşman ayırdı miyken Qanatı qat qat bula, iri qanatı qat bula. Şit jirlerde kub yürüsen, sigan yarın yat bula. Qas qanatların sonadım, qas qanatları iki şatlıkların tek sinike. Sonadım tezilip bağınganda İndi kimlerge korarımın Tezilip soğınganda Qas qanatı qavray qavray Qavrayların jil taray Kızlar şaşın yegit taray Yegit şaşın Şeşen jil talay Qas qanatı qavray qavray Qavrayların jil taray Qızlar şeşin yegit taray Yegit şeşin jil talay Qızlar şeşin yegit taray Yegit şeşin Şeşen jil talay Kızlar şeşen yegit taray
يجد شاشن جيل طال خبر غز بولسن كي عليك خريس أولالك مانف بو بيشاگا اوزي إيجاد إتكان جيمشلرين أسرلرين دا алып келген еді. Алик Харис ұлының бұл кітабындағы әсерлеріне тыңлап, Мияка район халқы сұқланды, оларының жанларына рахат, ол тәндеріне сихат берген еді. Бүгінгі кеше менің үшін дәрт арттыру кешесі болды. Ішлерге дәрт артты, балалар тәрбиелерге өзіне бір дәрт берді, туған тілін ұнытмасқа өз балаларыма да, ұнықларыма да, һәм мәктәпләрде де татар тілін нықлап үйрәтергә, татар конкурсларына участвовать итәргә шушында дәрт арттырдым. Менә шушында төш, шундый уйлар белән менә бүгенге кичәдән чыктым. Бул кичә шул хәтлем ышаны күңелләремә шул хәтлем ятты. Шул хәтлем күңелемә ышаны зур рәхмәт сезгә. Менә күрешүемә нык рәхмәтлемен. Шул хәтлем матур концерт булды бүген. Шул хәтлем күңелгә керә торган йырлар йырладылар. Күңелебез дулқынланып, қуанып, ішіп қойтып бара үйге қазір. Зор рахмет Алик абзайымызға, что біздің районға келіп, шул хатлым көңіл көтерінші концерт өткеріп, өзі білен таныштырып, өзінің шул хатын әбет дейлаған ершілары білен, мәғанәлі ерлары білен. Зор рахмет таңа. Көңілебіз дулқынлана. Күзілеріне бейт язылары да болар. Нарымда син қаласың әлі, сенің білән дүния матур. Нарымда син қаласың әлі, сенің білән дүния матур. Сине болғанға жүрелап ола бит. Сине болғанда менің жүрегімде еш шоқтағы сыман ола бит. Сине болғанда менің жүрегімде еш шоқтағы Масада киткен кошлар кире койдыр. Бу дөньяның күзләрдә матур. Син булганга шулай матур. Бу дөньяның Мөхәммәт үмәтенең ғазиз уллары һәм қызлары. 4-нче июн көнендә иртәнге сәгать 10-да Уфа районы Зубова бистәсе мәчетенең майданына сезләрне имам Раббани
икенче мең еллыкның бөек муштахид реформаторының мөкаддәс тормышына багышланган халык ара фәнни гамәли конференцияга чакырабыз. Безнең адрес: Зубова аулы, Речная урамы 1. Килегез, бергәләшеп килегез. Иманыгыз көчле булсын. Баскан изләрегезгә гөл яусын. Әйтәләр бит, бу дөньяның бөтен мақтаулы дәрәҗәләре дә бер булдыклы яхшы дустта тормыйдылар. Күрәсез, бу кешедә Мияка районының төрле авылларыннан һөнәр ияләре, булдыклы кешеләр, сәнгат сахипләре җыелып күргәзмә тәкъдим иттеләр. Шешке яфрагы бит инде, шуны җайланмага куеп инде мет ябыштырыла инде яфракка, шын яфрак алына да, шуның өстенә мет ябыштырыла, бакыр ябыштырыла бит инде. Шуннан соң инде калганын нәрсәләрдер дип эшләп куябыз инде. Алкалар ясыйм, муенга әйләтә торган матур бизәнү әйберләре ясыйм, беләзекләр дә ясыйм төрлесеннән. Шундай әйберләр инде. Украшениями я начала заниматься во время декретного отпуска. Ну, как и многие другие женщины, наверное. И в наших маяках никто еще не делал на тот момент украшения ручной работы. Вот, и по сей день я занимаюсь этими украшениями, приобщила к созданию украшений своих детей, уже взрослых. Они мне помогают. И очень много у нас благодарных покупателей. Кемгә туган көнемме, кемгә 8 марткамы, кайда бүләк итәргә булдыса, шунда ясап бүләк итәм. Шуннан соң үзем генә аларга карап сукланып, күңел биреп бүлмәдә бер тын юал итеп чыгам. Валай арып та эшләмим. Күңел өчен, кеше өчен шулай эшләп вакыт үздерәм. Без дрожжевой, живой хлеб. Төрле үләннәрнең ниендә заваркасында и төрле тәмләткечләр кушып инде, живой тәмләткечләр. Тмин, кориандр, кымбагыш мәмәе һәм башка кемгә нәрсәкәй ошый. Бу безнең Миякәнең ние символы, ястреб Миякәнең. Туган җирем Ишшәк буе. Һәр кемнең бар туган җире. Туган җирләр кебек якын, изге саф, җырдай моңлы. Анам теле, татар теле. Менә шушылай сәйләннәр белән тезеп, шигеп, матурлап ясыйбыз. Ул инде как бы аксессуар, менә шушылай итеп беркетелә. Нигә? Болай яулык белән дә менә шушылай яулыксыз да. И коврик вот и можно и на диван стелить, можно и на пол, как винтажные ковры считаются еще. Сейчас в последнее время занялась еще макраме. Это кашпо цветочные, под цветочные горшки кашпо. Безнең устабы Светлана Памансурова иде. Без ул безгә үзенең шушы шөгылен безгә үйрәтеп калдыралды. Без аңа шуңа рәхмәтлебез. Без инде хәзер шушы эшләрне балаларга өйрәтәбез. Бүгенге көндә бик күп сорыйлар, яшь кызлар кияүгә чыкканда сорыйлар, мендәрләр, алъяпкычлар су юлына барганда кызларыбыз матур итеп, алъяпкычлар тагып баралар. Татар орнаментларын инде в основном мин чигәм. Татар орнаментларга ләлә тюльпан бит инде. Шул инде. Менә озактан тамбур чигү, монда да ләлә тюльпан чигү бар. Мен инде бу эшне онытылып барган һөнәр яңадан яшәргә, балаларга әйләнеп кайтып, яңадан тергезелсен өчен эшлим инде. Менә светильниклар ясыйм матур-матур. Мынандай матур шәшкә куя торган резинкалар ясыйм. Ха, 2 ел буе бәләкәй шактан шөгыльләнәм. Мине әнием, әтием шундый өйрәткән инде бәләкәй шактан ук. Лоскутный шитье плюс аппликация белән эшләнгән. Булары күлмәкләр менә бәйлим. Монсы крючок белән, монсы спица белән тоже. Бүгенге программабыз инде узагына якынлашты. Бу җиһанда кылган эшләрегез изге булсын. Матур эшләрегез күңелләрегездә калсын. Бик якында очрашканга кадәр. Исән, имен булыйк туганнар.